Нәғуду биллахи минеш-шейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ субханаһу ва тәгалә шу көннәребезне җомга көннәре мөбарәк кылсын. Аллаһ Тәгаләгә әйткән һәрбер мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез аңа ирешеп, һәрбер салават шәрифәбез, сәламнәребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк, хидаят, бәхет, сәгадәт насыйп итсен. Ике дөнья бәхете дәрәҗәсе бирсен. Һәм дә инде шушы динебезгә файдалы бәндәләрдән булып яшәргә безгә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллаһ золым турында. Искә төшереп китү булыр иншаллаһ. Ни өчен дигәндә, кемдер бәлки золым кыладыр һәм онытып җибәргәндер ярамый икән, кемгә каршыдыр бәлки золым кылганнардыр. Һәм инде аның күңелен бераз юатырга шулай ук шушы вагазларның файдасы булыр. Белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, иң зур золымнарның берсе менә хәзер үтәлә, шулай бит инде җир йөзендә безнең мөселман кардәшләребезгә каршы Палестинада. Анда золымның бөтен төре бар. Анда бар үтерү дә, малны, җирне талап алу да, балалар белән ата-аналарны аеру да бар, анда бөтенесе бар. Шушы золымның нинди төрен алсаң, бөтен төре бар. Анда бар динен мыскыл итү. Менә әле генә шулай бит сөйләделәр. Израиль шушы Палестинадан чыгып китәр өчен чишендереп карыйлар кешеләрне, шулай бит инде. Чишендерәләр, тикшерәләр. Болай гына чыгып та китә алмыйсың әле аннан чыккан вакытта. Бер караганда шулай бит синең төрмәдәге кебек инде. Кирә алмыйсың, чыга алмыйсың. Бөтен золымдан бөтен төрләре бар, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә бу золымнар турында шуны исәптә тотып шулай бит инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр. Нәрсә ул золым соң дигәндә, золым ул гарәпчә аз-зульму була, шулай бит. Катызы хәрефе аз-зульму, ул да булса гаделсезлек. Яки кеше хакына керү. Яки Аллаһ хакына керү. Кемнеңдер хакына керү, яки гаделсезлек. Бутала бөтенесе золым дип атала. Мәсәлән, Аллаһка ышанмасаң, бу золым, чөнки Аллаһ хакына керәсең. Әгәр дә намаз укымасаң, бу да золым. Аның хакына керәсең, чөнки Аллаһ Тәгалә хакы бар безнең алдыбызда, без аңа гыйбадәт кылырга, буйсынырга тиеш. Бу да золым булып санала, үзеңгә каршы кылган золым. Шуңа күрә кефрлек яки мәҗүсилек, алласызлык яки гынах кылып яшәү, булар Аллаһ каршында бөтенесе золым булып санала. Золым кылына шулай ук кеше хакына кереп, шулай бит. Мәсәлән, кешегә карата ниндидер хәтелсезлек белән хөкем итү. Әйтик, әлеге дә баягы кешенең балына тидең ди, шулай бит, яки гомеренә, аның намусына тап төшердең ди. Бөтенесе булар золым булып санала. Балына керәсең, урлыйсың, алдап аласың, шулай бит. Кирәген түләп бетермисең, биреп бетермисең, һәм башкасы. Әле менә золым дигәннән, акча түләмәү дигәннән бер комедия булды. Шу комедия булган. Каядыр Мәскәүдә порно фильм төшергәннәр. Әсә икән беләсез бит инде. Порно фильмның шулай бит. Бер кызга акча түләмәгәннәр. Кино төшереп бетергәннәр, кешегә ул кызга акча түләмәгәннәр. Бу полиция чакырткан. Вот ты Уфадан бу кыз. Вот миңа да мин эшләдем дә, миңа да акча түләмәделәр ди. Ну, әлбәттә инде бөтенесен кулга алганнар да киткәннәр инде. Андый нәрсә ясап яткан өчен шулай бит. Менә ул да инде теге гаделлек таләп иткән, шулай бит. Эшләгән өчен хезмәт хакы таләп иткән, полициягә шалтыраткан. Полиция килеп хәзер инде тикшерә. Менә сиңа золым дип әйтик, акча түләмәгәнен. Кеше гынах кылганда золым кылам дип уйламый. Шуның өчен акча сораганда золым ди. Шулай бит, түләгез ди, бирегез миңа ди. Шундый кызыклы ситуациялар бар. Шулай ук инде әлбәттә әйткәнебезчә, золым булып санала кешенең гомерен алуда. Кешенең гомерен алу, талау, һәм дә инде булар бөтенесе дә бүгенге көндә булган золымнар. Кешенең әйтик инде сәбәпсезгә төрмәгә утырту, яки аңа каршы нидер эш ачу, яла ягу, ялган шаһидлек күрсәтү, шулай бит бу эшләмәгән эшне эшләде дип әйтү, булар бөтенесе золымнар. Ягъни гаделсезлек. Гомумән алганда шулай бит гаделсезлек. Менә шушындый золымнар кызганычка каршы җир йөзендә кылынып тора, ара-тирә. Золым кимрәк булган сайын дәүләттә дә, семьяда, гаиләдә дә була билгеле бер тотырыклылык, стабильность. Золым кылынырга мөмкин балаларга карата да. Мәсәлән, балаңа дини тәрбия бирмәсәң, золым кыласың.
Золым кылына тенигә каратады. Тенең тыңламасаң золым була. Я булмаса, хатыныңны хакын хакламасаң золым була. Хатының сиңа буйсынмаса, ул да золым кыла. Золым ул бөтен өлкәдә бар. Бөтен өлкәдә, бөтен җирдә бар. Ул каядыр зур кешеләргә генә кагыла торган әйбер түгел, ул бөтен нәрсәгә кагыла торган әйберләр. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, золымнан сакланырга кирәк, кая гына булсаң да, нәрсә генә эшләсәң дә. Золымның зыяны турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Инна Аллаһ тәгалә юмли лиз-залими фа-иза ахазаху лам яфлитху. Аллаһ тәгалә золым кылган кешегә ди золымлык кылырга мөмкинчелек бирә ди. Менә сорыйлар шулай бит. Менә нишләп Аллаһ тәгалә туктатмый яһүдләрне? Сионистларны шулай бит. Нишләп алар шуның кадәр кеше үтерәләр? Бер нәрсә булмый аларга. Аларга бер нәрсә булмый. Нишләп соң, мәсәлән, фәлән кеше урлый, Аллаһ тәгалә аны җәзаламый. Фәлән кеше алдалап ята, нишләп соң аны Аллаһ тәгалә җәзаламый һәм башкасы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ тәгалә аларга, шушы кешеләргә бу эшне эшләргә мөмкинчелек бирә. Ни өчен? Моның төрле сәбәбе бар. Беренчедән, Аллаһ тәгалә шушы җир йөзен безгә биргән. Ягъни без монда яшибез. Үзебезнең кануннарыбызны куябыз. Аллаһ тәгалә безгә бу рөхсәт иткән. Шуңа күрә Аллаһ тәгалә яхшы кешегә яхшы кылырга мөмкинчелек бирә, начарлык кылган кешегә начарлык кылырга мөмкинчелек бирә. Шуңа күрә ул аны җәзаламый. Кылансын ди. Кыланып күрсәтсен. Әйтәләр бит әле, кыланып та күрсәтә инде диләр. Шулай кыланып күрсәтсен. Беренчесе. Икенче сәбәбе, золымлыкны кыла башлаганда җәза бирсәң, бу кешегә җәза әзләгә. Шуңа күрә ул золымлык белән үзенең тормышын бозырга тиеш. Әгәр бозасы килсә. Икенчедән, өченчедән дөресрәге, золымлыктан зыян күргән кешеләр үлсәләр җәннәткә эләгәләр. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр сине түрә, президент, мол патшамы, анда төрмәгә утырта икән ди, гаепсезгә, шунда кеше үлә икән, шаһид ди. Бу шаһид ди. Золымлыктан ул вафат булган. Золымлык кулыннан, шулай бит, гаделсезлектән вафат булган. Шуңа күрә дә мөмкинчелек бирә шушы кешеләргә дөньядан шаһид булып китәргә Аллаһ тәгалә. Малларын тартып алалар икән, алар өчен ул савап булып бара. Берәр җиреннән мәхрүм булалар икән, алар өчен савап булып бара. Ягъни бу кешеләргә ул шулай ук савап. Әлбәттә, бу кешеләрнең инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткәнчә дугалары кабул була. Мазлум кешенең дугасы кабул була ди. Дуга кабул булырга, дәрәҗәсе күтәрелергә тагын Аллаһ тәгалә бер мөмкинчелек бирә. Ягъни Аллаһ тәгалә көтеп тора ди. Ләкин бу даими бармый. Чөнки залимнар бер туктамый золымлык кылсалар, дөнья җимерелер иде. Һәм Аллаһ тәгалә бер заман аларны эшли ди, тотып ала ди, ахада. Тотып ала ди, җәза бирә ди. Әгәр дә инде ул бер дәүләт икән, дәүләтне тарата. Дәүләтне ни белән тарата, чәчеп суга. Бетте. Әгәр дә ул берәр түрә икән, юкка чыгара. Түбәнсетә, үтерә, дәрәҗәсен бетерә һәм башкасы. Әгәр дә инде ул берәр карак икән, аны тоталар. Кеше үтерүче икән, үзен үтерәләр яки шулай ук тоталар. Ягъни ул гомер буе алай яши алмый. Аллаһ тәгалә тотып ала, ләкин тота икән инде ди. Кытыла алмыйсың ди. Инде сәтә алмыйсың. Гафу булды, мин сәлам дип әйтә алмыйсың. Мәсәлән, Фиргаун да шулай әйтә бит. Золымлыкны кыла, чиктән аша золымлыгы. Хатын-кызларны кечлиләр, балаларны үтерәләр ди. Фиргаун. Ләкин нәрсә Фиргаун суга бата башлагач, ислам кабул итә. Иман китерәм ди. Всё аңладым ди, булды ди. Мин ди сәлам хәзер ди. Ләкин инде ди, всё. Онда тизәлү юк ди. Сиңа бирдилде вакыт. Аллаһ тәгалә көтеп торды. Син тизәлмәдең дә, үзгәрмәдең дә, туктамадың да. Бу инде хәзер җәза. Җәза килде икән истеңгә, монда тәүбә юк. Әйтик, мәсәлән, Лут алейһиссәламның кавымын Аллаһ тәгалә җирен белән куптарып алган вакытта алар тәүбәгә килгәннәрдер. Булды, туктыйбыз дигәннәрдер, ләкин хәзер җәза килгәндә туктау юк. Шуңа күрә дә кояш
көнбатыштан чыкканнан соң тәүбәләр кабул ителми. Кеше аңлыйдыр да, жан тамакка бугазга килеп җиткәндә тәүбә кабул ителми. Иман кабул дөрес түгел, иман кабул ителми, чөнки бу җаза. Җаза килгәндә син бер нәрсә эшли алмыйсың хәзер. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тотып ала икән ди. Монда инде җазасы киләчәк ди һәм Аллаһ пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва саллям Коръәнне аятларын укый. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва казалика ахзу раббика иза ахаза ал-кура ва хия залима инна ахзаху алимун шадид. Аллаһ Тәгалә ди, зулымлык кылган бер авылны, шәһәрне ди, юкка чыгара, тотып ала ди. Аның тотуы ди, ягъни юкка чыгаруы каты ди. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә үзенең җәзасын бирә. Зулымлык, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда җәза алуга сәбәп булган гынах. Чөнки бөтен гынах өчен дә бу дөньяда кеше алмый җәзасын. Мәсәлән, намаз укымаса, кеше гомер буе әйбәт яшәргә мөмкин. Нормально яшь. Ураза тотмаса, мәсәлән, садака бирмәсә, ул нормально яшәргә мөмкин. Әмма зулымлык кылса кеше, ата-анасын тыңламаса, мәсәлән, ике гынах бар шундый. Ул бу дөньяда ук аның җәзасын Аллаһ Тәгалә аңа бирәчәк. Шуңа күрә менә моны безгә инде онытмаска күрә кирәк, Аллаһ Тәгалә тотып ала ди. Теге бер кемгә аларга бер нәрсә булмый дип карамагыз. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә җәзасын үзе бирүче, димәк вакыты гына әле җитмәгән. Шулай ук пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, шулай бит. Әгәр дә ди бер кардәш ди, мөселман кешесе икенче мөселман кешесенә зыян китергән икән ди, зулымлык кылган икән ди. Аның намусына яки малына тыгылган икән, аның хакына кергән икән, намусына ничек кергән? Гайбәт сөйләгән аның турында, яла яккан шулай бит. Бу намусына кергән дигән сүз. Яки малына кергән, урлаган, алдалаган, бурычын түләмәгән мәсәлән, улар бөтенесе малга кагылышлы. Кыямәт көнендә динар һәм дирхам булмаган көндә ул шушы зулымлыгы өчен җавап бирәчәк ди. Ничек итеп? Беләсез, шулай бит инде. Кемне рәнҗеттең, шуңа сабапларыңны бирәсең. Әгәр савапларың булмаса, аның гынахларын аласың. Һәм аның гынахларын алып бетергәч ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, ул кешене тәмугка ыргыталар ди. Анда кыямәт көнендә булачак шушы тигезләү. Шуңа күрә кай вакытта иманлы кешеләргә рәнҗетсәң, зыян китерсәң, алар бу дөньяда теләмиләр аның җәзасын теге кешегә. Алар әйтмиләр аңа, эх, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда күрсәтсен иде, баласы тегеләй булсын, яшен суксын, инвалид калсын, авариягә эләксен, фәлән. Алар андый сүзләр әйтмиләр. Алар әйтә, Аллаһ Тәгалә җәзасын бирүче ди. Алар сабыр итәләр. Һәм теге дөньяга килгәчтен тартып китерәсең. Менә бу кеше мине рәнҗетте. Әйтте, сукты, алды. Әгәр дә үтергән икән, кемне үтергән, шул кулыннан тотып килә үзенең үтерүчесен кыямәт көнендә. Ул булай гына түгел, сине үзеңне генә китермиләр. Мәсәлән, син киләсең дә, синең теге монда бер кеше юк, синнән сорыйлар, син нәрсәгә үтердең аны дип. Менә бу дөньяда мәсәлән, шулай бит. Следователь сорый синнән. Юк, теге дөньяда кемне үтерәсең, шул кеше кулыңнан тотып килә. Һәм әйтә, ул мине үтерде бер сәбәпсезгә ди. Ник үтерде ул мине ди? Теге кеше янында әйтә, үтерүчесе янында әйтә. Күз алдына китерегез, балалар тотып киләләр кулдан. Шул сионистларны бүгенге көндә шулай бит. Нәрсәгә үтерде ул безне ди? Нәрсә эшләдек без аңа ди? Нинди зыян китердек без аңа ди? Шуңа күрә менә бу җәза психологик яктан да җәза. Һәм инде әлбәттә теге кешенең савапларын да аласың. Саваплары юк икән гынахларыңны бирәсең, һәм аннан соң аны тәмугка ыргыталар. Җавап булачак 100% мөхтәрәм кардәшләр, монда шик тә юк. Шуңа күрә зулымлык ул бик хәтәр әйбер. Аллаһ Тәгалә каршында син гынах кылсаң, Аллаһ Тәгалә гафу итәргә мөмкин ике арада. Дисең, я Рабби, син бит рәхим, шәфкатьле, мин дурак бит инде, мин бер надан бер кеше бит инде, мин гафу ит инде мине дисең, Аллаһ Тәгалә син рәхим, шәфкате белән гафу итәргә мөмкин. Әмма теге кеше алдында, теге кешегә савап кирәк бит әле. Җәннәткә керәсе килә. Ул сине гафу итәрме, ул әйтерме? Ярар, әйдә, оныттым инде мен дип. Юк. Ахырына кадәр алачак. Шуңа күрә иң хәтәре менә шушы кешеләргә карата зулымлык кылу, мөхтәрәм кардәшләр. Кеше үлгәннән соң кешегә кабергә камчы тотып Мөнкир белән Мөнкир килә. Ике фәрештә. Мөнкир белән Мөнкир дигән ике фәрештә бар.
Алар келелер камчы тотып, кыйнарга шушы кишини. 100 тапкыр сугабыз сеңа ди. 100 тапкыр ди. Бу киши әйтә, мин мөселман кешесе идем, намазлар укыдым, уразалар тоттым, мин яхшы кеше идем, садака бирдем, кешеләргә ярдәм иттем, сукмагыз инде миңа ди. Фәрештәләр әйтә, ярар Аллаһ ди, син ди яхшы кеше икән ди, күрәбез ди. Иманлы кеше икән син ди. Ләкин бер тапкыр сиңа сугабыз барыбер ди. Һәм китереп сугалар камчы белән бер тапкыр, кабердә ут яна башлый аннан соң. Бу кеше сорый, нәрсә өчен суктыгыз миңа ди? Нәрсә өчен суктыгыз ди? Син ди мазлум кешегә ярдәм итмичә китеп бардың ди. Бу шуның җәзасы ди. Залимга түгел. Шулай бит, залимны җәзаламыйлар, ансы үзеннән үзе аңа җәза биреләчәк. Кемгә зулымлык кылынган, кем рәнҗетелгән, син аңа ярдәм итмәдең ди. Карап тордың ди, китеп бардың ди. Фәрештәләр әйтә, бу шуның җәзасы ди. Ягъни зулымлык кылган өчен генә җәза түгел, зулымлык кылганда карап торган өчен дә җәза була икән, мөхтәрәм кардәшләр. Бер сүз әйтмичә, бер нәрсә эшләмичә, шулай бит карап торасың. Сиңа кагылмаган кебек бу әйбер. Менә моның җәзасы бар икән, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә аңламаска кирәк зулымлыкның ни дәрәҗәдә зыянлы икәнен кешегә, үзенә, якын тирәгә һәм Аллаһ Тәгалә бу әйберләрне, мөхтәрәм кардәшләр, булай гына калдырмый бер кайчанда. Иншаллах, русча сөйләп көтәрбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком деянии, как зульм. По-арабски называется зульм, по-русски называется притеснение или же несправедливость. Или чинить несправедливость, притеснять кого-то, не выполнять его права этого человека или этого существа. Это все несправедливость. Зулм охватывает все аспекты нашей жизни. Например, ты просто так ударил кошку. Это тоже зульм. Без причины. Ничего плохого кошка не сделала. Там все нормально себя ведет, лежит, отдыхает, мышку ловит там, да. Если ты идешь, дает тебе дорогу, все нормально, никак не обижает. Не кусается, не царапается, а ты просто так взял и пнул. Это зульм. Это зульм. Сейчас ведь есть люди, которые просто так обижают животных. И на защиту этих животных встает весь мир. Сейчас Конституция защищает права животных даже. Чуть-чуть с собакой что-то сделал. Вот в одной деревне собаку повесили, в Татарстане, знаете, да? Там простые люди же. Собака мешает, ружья нет, ничего нет. Как нужно? Либо утопить, если нет воды, взяли, повесили. Один просто простой человек деревенский взял, повесил собаку. Собака, она, наверное, вредит, так скажем, да? Что-то она там ходит, кушает этих домашних животных, там птиц кушает. Он просто решил проблему. Все, уголовное дело завели. Нельзя обижать. 7000 детей в Газе можно убить? Никого никто дело не заведет. Одну собаку повесили, пожалуйста, уголовное дело завели. Это сейчас, вот времена такие сейчас. Но тем не менее, без причины ты не можешь даже обидеть животные. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, однажды увидел, как один из подвижников взял курицу, подвесил на веревку и учился стрелять из лука. Как мишень использует. Все, стреляет, стрела летит, попадает в курицу, какую-то часть отрывает от этой курицы. Стрела такая, может оторвать там какой-то кусок и так далее. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что ты делаешь? Я говорю, тренируюсь. Так, говорит, делать нельзя. Тренируйся по неживой мишени. А просто так, даже, по-нашему даже не просто так, он тренируется. Для большого дела, так скажем, да, чтобы сохранять мастерство в стрельбе. И то это нельзя. А что касается людей, прав людей, здесь уже тем более. Если животные даже нельзя, животных нельзя обижать, если в судный день эти животные будут тебя мстить, кошка будет царапать, собака будет кусать, корова будет бодать тебя, то люди обязательно спросят за то, что ты с ними сделал.
судный день они обязательно спросят. За что? Несправедливо бы он со мной поступил, он скажет. Пускай теперь заплатит. Тогда все люди будут голые, и чем-то они должны будут заплатить. Заплатить будут, естественно, своими благими делами, либо будут забирать грехи. И кто в это хотя бы немножко верит, он должен воздерживаться, чтобы совершать зулм. Хотя бы кто в это верит хотя бы чуть-чуть. Кто читает намаз, делает хорошие дела, он же для чего-то делает. Он же все это делает для чего? Чтобы взять саваб, получить у Аллаха. Значит, он должен дорожить своим савабом, как дорожить своими деньгами. Никто же у нас деньги-то не разбрасывает на улице просто так. Садака даешь там и так далее. Даже когда садака даешь, ожидаешь дуга в ответ. Не просто так даешь еще, да? Ожидаешь что-то. И здесь то же самое человек, который разбрасывается савабами, это глупый человек. Зачем тогда он их собирает? Если он делает что-то хорошее, а потом делает какой-то зулм, несправедливость, кого-то обижает, и тем самым лишается саваба. И Маймун бин Махрам, рахимахуллах, сказал, бывает, говорит, так, что человек проклинает сам себя. Каким образом? Говорит, когда он читает Коран, имеется в виду мусульманин здесь, он читает «Бисмиллахи рахмани рахим, аля ла'натуллахи аля залимин», поистине будет проклятие на несправедливых залимов. Если, говорит, он сам несправедлив и сам залим, сам на себя, говорит, он будет призывать проклятие этот человек. Я знаю сейчас то, что у вас на уме. Вы сейчас будете обходить этот аят. Увидите, не надо, не буду читать, не буду на себя проклятие там вызывать. Зулим не надо делать, правильно? Тут не надо обходить аят. Мы уже хитрые все, конечно же. Зулим не надо делать. И все. Что такое зулим? Я вам объяснил несправедливость. То есть, когда ты не исполняешь права. Вот, например, устроился на работу, толком нормально не работаешь. Это зулим. Это зулим. Иногда бывает, там мне мало платят, я поэтому и плохо работаю. Увольняйся тогда. Это зулим. Ты же устроился на работу, принял условия работы, принял эту зарплату, все подписал ты и так далее, и плохо работаешь. Это зулим. Потому что ты не выполняешь свои права. Зулим окружает нас везде, дорогие друзья. Жену обидел зулим, мужа обидел зулим, детям воспитание не дал мусульманское, это тоже зулим. Все это зулим, дорогие друзья. Поэтому мы не должны просто думать, зулим это делают большие люди, у которых есть власть в руках, возможность. Нет. Каждый человек может совершить зулим по отношению к кому-либо. Все, даже вот, например, человек сидит, встал, а ты сел на его место, он обратно пришел. Он имеет право на свое место сесть обратно. А ты занял его место. Это тоже зулим уже, понимаете? Элементарно даже. Это же не обязательно здесь быть президентом, чтобы вот так делать. Поэтому зулим может совершить каждый человек. Грех между Аллахом и рабом может проститься. Потому что это тоже зулим. Когда ты не веришь в Аллаха, например, намаз не читаешь. Это тоже зулим, это тоже несправедливость. Потому что справедливость – это когда есть Создатель. Этот Создатель хочет, чтобы ты его признал и чтобы ты подчинялся. А ты этого не делаешь. Значит, совершаешь зулим. Но помимо неверия Аллах Тааля может простить любой грех. Потому что это между тобой и Создателем. Но когда зулим происходит между человеком и человеком, Аллах Тааля сюда не вмешивается. Сколько бы ты ни молился, не просил прощения, Аллах Тааля это не простит. Пока не простит тебе тот человек, кого ты обидел. Понимаете? Здесь никак. Ты хоть там 1000 раз хадж соверши. Миллиарды рублей садака раздай. Бесполезно, пока тот человек тебя не простит. Вы понимаете, сколько больших людей погибли из-за маленьких людей? Вот большой человек обидел маленького человека, из-за этого Аллах Та'аля его наказал. Знаете, сколько таких людей? Практически все правители пострадали из-за этого. Они с ними даже не считались. Они говорят, чернь, челядь какая-то, да? Но этот человек сказал, все, Аллах за меня отомстит. Потому что за этого человека отомстить некому.
Приходят к тебе, или, например, и говорят, угрожают тебе. Ты знаешь, кто за мной стоит, у меня там эти, у меня там все, и ты ничего с этим сделать не сможешь. Ты маленький человек. Тот покрывается своими покровителями в органах, правительстве и так далее. И говорит, ты знаешь, против кого бочку катишь, он тебе говорит. Иди убирайся с моей дороги. Отдай мне это, отдай мне то, отдай мне все. Ты будешь делать то, что я тебе говорю. Или уезжай вообще там из страны, там, или из деревни, из района, из города и так далее. Вот так тебе говорит. А ты стоишь, смотришь, ты бессилен. Ничего не работает. У тебя нет рычагов влияния. Заявление написать не можешь, там все схвачено. Пожаловаться некому. И кто остается твой покровитель? Аллах Тааля. Твой покровитель Аллах Тааля. И вот эти большие люди пострадали из-за маленьких людей, потому что они все просчитали. Но не просчитали одного, что этого маленького человека есть защитник, покровитель. Поэтому мы вам говорили, что когда кто-то обижает сироту, у сироты никого нет. За сироту заступиться некому. Отца нет. Никого, у него, то есть он остался один. Он зол на весь мир. Его обижают. И что говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям? Когда сироту обижают, трясется трон Аллаха. Когда сирота плачет, Аллах Тааля спрашивает, кто обидел сироту? Аллах Тааля спрашивает, кто это сделал? Понимаете? Это не дядя-мафиозник какой-нибудь там итальянский, Дон Корлеоне сидит, да, мстит за своего племянника. Это сам Аллах Тааля. Он говорит, кто обидел? Естественно, скажут, кто обидел, и Аллах Тааля отомстит. Он это не оставляет так. Поэтому у маленьких людей есть покровитель, которые не могут тебя защитить, у них есть покровитель. Это Аллах Тааля. И столько людей погибли из-за этого. Даже сам фараон, вы знаете, погиб. А кто были иудеи тогда, жившие в Египте? Рабы. За них некому было заступиться. Никому, просто некому. Фараон, он говорил, я Бог, я творю, что хочу. Убиваю, оживляю, там, да, насилую, вообще ничего не будет, никакого наказания нет. Он сверх закона. И Аллах Тааля взял эту месть на себя. И так же происходит и сейчас. Где бы ни обижали людей, вот сейчас опять-таки, да, что делают палестинцы? Они попробовали обратиться к мусульманам, арабскому миру. Все просто послали их, откровенно. Наплевали. И теперь они говорят, мы обращаемся к Аллаху. Все. У них не осталось защитников. Ни ООН, ни МООН какой-то там, никто их не защищает. Никакие международные права не работают. Ребенок превратился хуже кошки. Можно убить на улице, ничего не будет. Вот буквально на днях застрелили 12-летнего ребенка. Ничего не будет. Ничего не работает. Даже закон о защите животных тоже не работает там. Хотя израильтяне объявили палестинцев животными. Должен вступить закон о защите животных уже, да, правильно? Раз они их объявили животными. Просто так же и животных нельзя убивать. Ничего не работает. Это самое страшное, к чему прибегают сейчас палестинцы, это взывают к Аллаху. Поэтому это я вам как пример привожу. Это может быть в любой ситуации. Отняли конфету у ребенка. Хотя кто за него заступится, да? А он смотрит на тебя, ребенок, со слезами на глазах, беззащитный, ничего сделать не может. У него от злости может и кипит уже, да? Но бессилие. Смотришь просто. Тогда вступает уже защитник Аллах Субханаху ва Тааля. Вот это мы никогда не должны забывать, дорогие друзья. Как же сделать так, чтобы обиженный человек тебя простил? Надо попросить у него прощения. Он может отказать. Он может сказать, я тебя не прощу. Ты настолько меня сильно обидел. Вот раньше обижали килиннерных невесток. Душили просто. Это сейчас есть в Средней Азии, тоже есть. Это есть, было у нас у татар, сейчас уже нет, альхамдулилля, они уже сейчас сами правят. Там уже... Они сейчас уже все. Да, они ураган сейчас там. Ни у кого там прав закона нет, там сейчас невестки сами главные. Раньше о них обижали. Но перед тем, как умирать, вот эта свекровь там, они говорили, прости меня там,
всю жизнь обижали, а потом говорят, прости меня. Знаете, как тяжело в этот момент простить? Они ведь могут и не простить. Но они были богобоязненные и прощали. А вот если не простит, а ты перед смертью уже ничего не поделаешь. Но если ты не умираешь еще, тот человек жив, и тот не хочет простить, что выход здесь только один. Молиться в каждом намазе за этого человека, которого ты обидел. Молиться, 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 дуа делать за него, за прощение его грехов, за его благополучие там и так далее. Вот как ты его обижал, как ты желал ему зла, теперь желай ему добра. А если умер этот человек, кого ты обидел, то же самое. Делаешь за него дуа. Сколько надо делать дуа? Возможно, пока ты сам не умрешь. Возможно. И тогда, иншалла, Аллах Тааля, может быть, тебя простит. Также, дорогие друзья, Фудайль ибн Гаяд говорит, для меня любимое обрадовать сердце мусульманина и выполнить его поручение, чем молиться в течение всей жизни. Чем вот этот нефель намаз имеется в виду, чем совершать нефель намаз всю жизнь, лучше обрадовать мусульманина. А если ты его не то что не обрадовал, а обидел, это делают тщетными твои прочитанные намазы. Понимаете? Твои сделанные благодеяния это делают тщетными, бесполезными. Потому что обрадовать лучше, чем 1000 лет намаз читать. А если обидел, даже 1000 лет прочитанные намазы уже становятся тщетными, дорогие друзья. У Абу Касима, рахимахуллах, тоже спросили, что лишает человека имана? Вот человек верующий, как можно лишиться имана? Некоторые выходят из ислама, и иман ослабевает, да? На что он сказал? 3 вещи уводят человека из имана. Первое – это не благодарить Аллаха за ислам. То есть ты не благодаришь Аллаха за ислам. Ты благодаришь его за какие-то земные вещи, но не благодаришь за самое великое благо, что ты мусульманин. Постоянно надо благодарить Аллаха, что ты мусульманин. Если даже ты сидишь беднее всех, но ты мусульманин, например, запомни, у тебя есть благо, которого нет у многих. Это вера, это ислам. Второе. Ты не чувствуешь страх, что можешь перестать мусульманином. То есть ты уверен, что ты умрешь мусульманином, проживешь мусульманином, еще так гордоливо смотришь на немусульман, говоришь, а кто вы такие, я вот мусульманин. Это в отсутствии страха. И третье – притеснение мусульман. Будучи мусульманином, если ты притесняешь мусульман, это может вывести тебя из ислама. Ты можешь остаться без имана. Вы знаете историю пророка Мухаммада, который никогда не старался обижать кого-либо. Но если обижал, он всегда просил прощения. Однажды в одном из сражений пророк, находился с людьми. Сражения, постоянно отряды, воины, солдаты и так далее. Один человек хотел с ним встречи. Не мог подождать, вот так вот поджидает, но не может его выследить, чтобы он был один. Ну и пророк, уходил делал таваф, возвращался обратно, чтобы воина вести там и так далее. И вот в этот момент, когда он возвращался с тавафа, этот человек подбежал и взял за уздечку верблюда пророка, Пророку это не понравилось, потому что подбежал человек и сразу захватил. Он подумал, что это какой-то человек с нехорошим намерением. Опасается. Вот на улице вас вот так вот схватит за руку, да? Я тоже один раз иду. Стой, говорит мне один человек. Я такой, стой. Ты, говорит, меня узнаешь? Я говорю, нет. Ладно, забудь, говорит, и ушел. То есть, я не знаю, что ожидать, да? То есть, такой человек, я уже думаю, сейчас готовлюсь уже к наихудшему, так скажем, да? И вот подбежал пророк, схватил. Пророк говорит, отпусти, говорит, зачем ты меня схватил? Говорит, не отпущу, говорит. Он говорит, отпусти. И пророк взял плеткой и ударил этого человека. И ушел. Потом на утро пророк собрал людей и говорит, кто, говорит, тот человек, кто вчера схватил за уздечку моего верблюда, и я его ударил. А этот человек вышел, это, говорит, я. Дал ему плетку, говорит, ударь меня. Он говорит, как я могу ударить, говорит, посланника Аллаха?
Вот ударь меня. Не могу, говорит, ударить. Ударь, говорит, прошу тебя. Нельзя обижать, говорит, людей. Я тебя обидел, то есть я был виноват, говорит, отомсти. Этот человек бросил плетку и говорит, я не могу тебя ударить, у Расуль Аллах. Я тебя прощаю, то есть никакой обиды нет на тебя. Даже будучи пророком, пророк Мухаммад ﷺ был справедливым. Он боялся обижать людей. Боялся что-то им не дать или взять незаконно и так далее. Поэтому тем более мы должны, дорогие друзья, следить за этим. Потому что если это не прощается пророкам, шахидам и так далее, нам-то это точно не простится. Не должны об этом мы забывать. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.